Devam итәбез. Алдагы котлау сәламебез Иске Мастяк авылына аша. Бүген үзенең 43 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Әлфия Ямалетдинова каршылый. Аны онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Газинур. Улы Рамил, кызы Айсылу, сеңлесе Гөлшат, гаиләсе белән күршеләре һәм барча туганнары да котлыйлар. Кадерлем, сине очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Син шул кадәр күбәләктәй матур очып җиңелчә йөри идең. Синең йөришеңә, көлешеңә, тавышыңа гашыйк булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Шул көннән алып, гаилә тудыру хыялы белән янып яшәдем. Сөекле тормыш иптәшем авыл җире баласы булу сәбәпле бар эштә хәленнән килгәне билгеле иде. Ул гаиләсендә дә, эшендә дә пөхтәлек, уңганлык күрсәтте. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир-ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син, иң тәүфыклы, иң акыллы, яраткан шәшкәм торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам, җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле никайыбыз, без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч, без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәбез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең. Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап алада чәчләрдән юк була борчылары. Әнкәебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмең, кабул ит ихлас йөрәктән матур котлау бәйләме. Кадерле Әлфия, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Biraz eğlen, dili başına
Сиңа